Bismillahirrahmanirrahim. Razil abi hayırlı gün. Hayırlı. Sizni bilen nihayet özümüzün stüdiyada siz bilen koşu baxtına eriştik. Bugünkü söyleşuğumuz köpten tugulgana vefat bulgan muhterem jurnalistimiz, siyaset işçisi diye kabul teatral tenkitçi de diye kabul belki eştabini Звезда Поволжьенің baş mühayirli eştabini iskalı bulugunda bu bizden koşu. Mene eştabimiz köpten tugulgana ağabızdan kitip bagda. Şunday şartga iş çıkarıydı. Razil abi istelikler bilen utaklaşsağız idi Razil abi Reşit Ahmetov tuğundağı. Reşit Ahmetov bilen benim bir köptenden aralaşıp yaşadım. 80'li yılların ikinci yarısında Respublikada elde bitindi demokratiya jilleri ise başladı. Halk erkinrek suluy başladı. Türlü içtimai işmalar barlıkka keldi. Hem şular arasında en aktiflarının birisi, en popülerlarının birisi Halk Frontu, Народный front degan uyuşma idi. Hem Reşit Ahmetov şu uyuşmanın liderlerinin birisiydi. Ben onu başta şiddetine küzetip verdim. Onun çıkışların, mitinglerin kara verdim. Gün yaşıp da yerdim, sıklanıp da yerdim, bahsleşip de yerdim onun bilen, kayber fikirleri bilen. Hem günlerden bir gününe o benim yanıma Tatarstan Milli Kitapxanasına kelip kirdi. Men o vaqtda Tatarstan Milli Kitapxanasında işleydim. Kitapxananın problemaları muyundan binalar jetmey, 3 milyondan artık kitap var. Kitapны koyarlık orunlar 600-700 minglik kine 7-8 mertebe artık zorrak bina gerek. O kitapxanada Tatarның en zatlı baylığı toplangan, ruhi baylığı toplangan, anda 14-nji asırdan başlap kul yazma kitaplar var. Hem şular çardaklarda saklana, basqıç aslarında, patvallarda, olar bilgende yokka çıga bitindi. Men tiginde şabamında şabam, partiyanın ülke komitetine baram, özümüzün hizmetkarlar bilen hatta transparentlar köterip uranlarga da çıgabız. Jürmegen yer, barmagan yer kalmadı, ama lakin neticesi yok. Hem şulay aptırap oturganda, başını kuşaklap oturganda, günlerden bir gününe Milli Kitapxanada indi etkenimşe Reşit Ahmetov kelip kirdi. Kelip kirdi de ol indi ögezini magazininden aldı. Şunda Razil bilem, senin problemalarını bilem, gazetelerde de yazasın, uranlarga da çıgasız, başka kişilerge de, jetekçilerge de müracaat etsen, ama lakin hal ete almaysız. Eyde biz bir нәрсе işleyelim. Metem нәрсе işleyemiz. Mene zaklamay parlamentqa saylaular bola. Tatarstan parlament vaqtda Tatarstan tümen, Tatarstan Avtonomiya Respublikasının yuqarı sovetine saylaular bola. Hem Rossiyada birinci mertebe, Rossiya tügül Sovetler Birliginde birinci mertebe alternatif saylaular. Bu 89-njy yıl. Bu tege umumi saylaular tügül bir vakantly urun barlıkka kelgen. Mine şu urunga saylaular bola. Eyde biz seni takdim etemiz. Metem yok, benim ömrümde de siyaset bilen şagyllanganym yok. Men yazıcı kişi, şair kişi, kitapxanaçy, menin tecrübem de yok. Mene kerekti görgüm. Uylap karar sen, uylap kara. Eger de sen deputat bolsaň, mene bu problemalaryny jeňelere hal eter ediň. Men uylap da karadım da baribir riza bolmadım işten gene özüm. Hem jeýkene ýollar wagtyda men ketip bakardym ýolga. Hem koýtsam günlerden bir gününe meni şakyralar raykomga, partiýanyň raykomuna. Şakyralar, onda otura Liliya hanım, onlar ol yazıçlar birliginde de işledi. Sonra onda bu wagtda partiýa hizmetkary idi. Hem aýtdy, mene Razil şunday söz çykdy, seni Taşsır'nın Respublikanın parlamentine deputatlıkka takdim iteler iken, itkenler iken dey. Men eli bilmeyim. Çünkü men otpuskan koytap koynaçtım, şol günlük beni çakırdılar mında. Metem nindi hal bu, metem bilmeyim. Men de bu kadar koytırmam, bileşirimin nerse buldu iken. Koyttum, biliştim, şundan da direktor orunbasarı çakırdım, metem nerse buldu. Mene Reşit Ahmetov kirdi, anda bir Türküm kişiler olar, büyük aktifler kirdiler da, mene şunday, siz bit şunday uyuşmayındı, Respublikada koordinatlı uyuşma, zor uyuşma. Sizden uyuşmanın vakili olarak atış parlamenta diye ettiler. Mene biz eydege sizin direktörünü takdim etebizip. Hem bizden jizalarda da şunda bizden kol ko'tartdilar diye. Mene şol buldu. Men aptırap kaldım, metem menim bilen kiliştirmegen. O bit sizinle süýleşdim diye etti. Metem süýleşdi, ama men rizalyk bermedim bit. Hem men ýylyşyňyzda da gatnaşmadym.
Hem şunday хәлләр булды. Hem şundan соң берничә көн үткәннән соң мине инде чакыралар нигә хөкүмәткә җиттеләр, анда оештыру бүлегенең җитәкчесе чакырды да миңа инде шаккат итеп сөйләшәләр инде. Сез нәрсә биттеге үзегез урысча сөйләшәсез, занимаетесь самоуправством, тегеләй болай. Сез нәрсә парламентка барырга булдыгызмы? Сезнең әзерлегез дә юк, нигез дә юк, тегеләй болай. Әйтәм, мин буларның барысын да беләм. Әмма ләкин бу минем инициатива түгел мәйтәм. Бу коллектив җыелган мәйтәм, Народный фронттан, Халык фронтына кергәннәр, алар тәкъдим иткәннәр. Һәм коллектив бердәм тавыш белән кул күтәреп тәкъдим иткән. Мәйтәм, мин эшләргә тиеш. Юк, сез үзегезнең кандидатурагызны алыгыз ди. Мәйтәм, ничек мин кандидатураны, мин бит үземнең кандидатураны тәкъдим итмәдем. Мәйтәм, барыгыз да китапханәдә коллектив белән сөйләшегез. Әгәр дә коллектив алырга икән, ала мин шундый бик кискен сөйләшү булды. Куркытып та алдылар инде. Әгәр дә менә алмыйсыз икән үзегезнең кандидатурагызны, без сезне бу урында эшләтмибез инде дип. Мин билгеле инде рәхәт сөйләшү булмады бу. Кайткач инде бик борчылып коллектив белән тагын фикер алыштык. Ләкин коллективның сүзе, аларны коллективны шандырып бетергәндә инде булар. Әгәр дә ул депутат булса, этапханәгә аннан файда гына булачак дип. Коллектив артка чигәргә уйламый, сайласалар сайларлар, сайламасалар юк дип. Шуннан соң инде без теркәлдек, сайлауларга чыктык. Минем альтернативамда Каримова дигән укытучы иде, педагог иде. Һәм бу сайлауларда, ул вакытта сайлаулар башка закон буенча иде, башка тәртип буенча иде. Сайлауларда үтер өчен бу кем ике кандидатның берсе кайсы да булса 50% плюс бер тавыш җыярга тиеш. Мин дә 50% бер тавыш җыя алмадым. 40 ничәне җыйдым. Каримова да җыя алмады, һәм без беребез дә узмадык. Менә ул беренче бу талпыну булды. Һәм шуннан соң инде бу күңелгә кереп калды. Аннан соң 90-нчы елда ул чын-чынлап бөтен республика күләмендә, бөтен округларда, ул вакытта 125 округ булды микән? Юк, 250 округ иде. 250 округтан депутатлар сайлау булды, һәм анда катнаштым. Һәм билгеле инде мине яклап йөрүчеләрнең иң актив минем белән катнашу бирүчеләр менә шу Халык фронты, Народный фронт һәм Рәшит Әхмәтов булды. Мин шушыннан инде бу кешегә, бу шәхескә бөтенләй башка күз белән карый башладым. Беренчедән, ул искиткеч мәгълүматлы кеше. Сәясәттә булсын, әдәбиятта булсын, тарихта булсын, сәнгатьтә булсын, белмәгән нәрсәсе юк. Халык алдына чыгып сөйли башлый, бит халык авызын ачып моны тыңлап тора. Шаккатып сокланып тора. Халыкның нинди хәлдә икәнлеге дә бик яхшы тәфсилле бәя бирә. Республикабызның хәлендә дә, илдәге сәясәткә дә бәя бирә белә. Дөресен әйтергә кирәк, бу сайлауларда мин түгел, Рәшит Әхмәт җиңде шикелле тоелды миңа. Әгәр дә алар йөрмәгән булса, мин анда узмаган да булыр идем. Минем анда көндәшләр шактый иде. 12 көндәш идек без. Һәм аларның нинди генә кешеләр әле. Берсе анда обкомның беренче секретарының, партия комитетының беренче секретарының ярдәмчесе иде. Аннан соң инде булды башка кешеләр дә, анда 12 кешеләр. Һәм гынах, шомлы гына каршы дип әйтим, бәхеткә каршы булды микән инде бу? Бәхеткә каршы түгел инде, бәхет ягыннан инде бәхетем Бәхет елмайды. Бәхет елмайгандыр инде. Мин уздым, һәм аннар шунысы кызык. Мин 2 округтан булар мине тәкъдим иттеләр. Республика парламентына да, шәһәр советына да. Ни әйтәм, монсында да минем. Тегендә дә уздым, монда да уздым. Һәм мине Татарстан Югары Советында президиум әгъзасы дип сайлап куйдылар, һәм шәһәр советында да президиум әгъзасы. Ул вакытларда инде без бик каты қолдан келген эшләргә тырыштык. Заманасы да башка иде, сүзне дә иркенләп әйтеп була иде. Һәм иркенләп әйтү генә түгел, сүзгә колак салалар иде. Ул сүзгә колак сала торган заман иде. Менә хәзер дә без үз сүзебезне сөйлибез. Әмма ләкин еш кына безнең сүзне ишетмиләр. Сүзен гайнан әйтим, Зилабый, сезгә инде 30 ел Milli Kitapxanaga bina beramiz deb va'da aytib keldilar, ammo bugun da yo'q. Шундай Махсус айган бина юк. Ул бер хыял булып калды. Ул хыял булып калды. Инде аның дөресен әйткәндә, мин эшләгән вакытта Milli Kitapxanaga яңа бина төзү турында хөкүмәтнең 5 карары чыкты.
Hükümetinin 5 kararı. 5 mertebe onun proyektleri işlene başlandı. Onun indi qaysı orunlarda eken biləsiz, bir sanda Kalsolayda tege Mağlar Vakit heykel artında bulurga tegişiyle başka orunlardagı proyektler da var idi. Hem onları 6-cı kararını men kabul ettirүүгө eriştim 1990 yılının 30 avgustunda. Deklarasiya kabul etken gününe Tatarstan Yugarı Soveti Tatarstan Respublik Kitapxanasına bina tötürüne tağın bir karar kabul etti. Hem lekin kararlar kabul ediletirdi. Benim erişken oңuşum şu buldu. Hem lekin bina ayrım bina tüzü almadılar. Demek ki Irak sanalğanlardan indi. Mena nihayet Milli Medeni Üzek kitapxana edip özgerttiler. Hem lekin bilgili indi. Maxsus bina tugul idi. Maxsus bina bulsa, ayrı bina bulsa o bütünle başka narsa bulaydı. Başka narsa bulaydı. Bunsa da bilgili mümkünliklerini arttırdı. Meydanlar kengaydı. Hem lekin ayrım bina o bit kitapxananın özünün spesifikisi, özünçelikleri var. Anda onun kitapının yürü yolu, kitapının kirviden başka, kitapxanaya kelip kirviden başlap, onu biteli her bir maddesi, her bir andan makalesin, her bir statyasını onun jentikleyebilip, onun kartatika, kartırga, onun milyon türlü yeri var, nişkelikleri var, özünçelikleri var. Onların bütün üstünde tertip eğitip alıp barış için bilgili ayrım şartlar gerek. Bunları kitapxanada indi ayrım bir dımның derecesi bir derecede bulurga tiyiş, temperatura derecesi bir bulurga tiyiş. Başka şartları bek köp. Lakin mena ol etkenimçe xiyalına bulup kaldı. Belki gelecekte hali bu xiyal turmuşga aşır dep ümitlenem. İnşallah. Mene Razil abi biz belgelep tibeteminde şu gazetede çıkartırdı. Biz bir tane tür ziyarları şakığı boyunca bir köp mektebeler türlü illerde bulduk. Bizim bilen birge Reşit Ahmetov'da buldu. Mene siz indi demek indi Reşit Ahmetov bizim Türkiye'ye barganda siz indi şak da yaxşı bilgensiz. Reşit Ahmetov bilen biz bek yaş aralaşaydık. Çünkü devlet sayısı sessiyalarına her vakit yürüydü. Ondan sonra gazete çıkışta gazetesini kotarıp beni bulmaya gelip karaydı. Biz onun gazetesini qarı haber makalelerini kışkırıp da okuyorduk. O bir şu hatlı talantlı jurnalist idi. Bizning talantlı jurnalistlarimiz tağım bardır. Ama lekin Reşit Ahmetov şekilde beyraklar Rusça yazatırgan, millet kaygısını kaygırtıp, respublika kaygısını kaygırtıp, respublika kaygısını kaygırtıp, şul derecede yazgan, kıyı fikirli, hem bitti məlumatlı jurnalistleri min bilmeyim. Belki gelecekte bulur yaşlar arasında, Xuday koşsa. Ondan sonra o bir özü bir gazet çıkardı. Bizim indi kaybirevlerimiz çıkaralar bitinde 20-30-40 kişi bir gazet çıkarırlar. O bir özü bir gazet çıkardı. Hem o bir gazet, o hiç gene de başka gazetlerden kim hortuğul idi. Keresince küp gazetlerimiz alında onun üstünlükleri var idi. Begerek de etkenmişe milli problemleri kötərүү bilen. Onlar o bik küp kırlık kişiydi. Bir millet turundagana öyle tranqıştı oluydu o. O tigisinde bir eder, tigağında bir eder, bu yağında bir eder. O balansını saklıyor bileydi. Şuna göre belki yani soğup çıkmaganlardır da. O milletçileri de çıkışası, Tatar milletçileri de çıkışası. Mümkünlük bir ayda o yaktan hem şuna göre ona bir artık tigağda bu yakta öpke bildire almaydı. Ondan sonra o gelip kire de Razil, mine bu turda yazıyorsun. Mine bir şuşunday vakıya buldu. Benim öyle bütün gazetlerden bir olay görgenim yok. Mine şu turda yazıyorsun, bu turda yazalım. Eyde senin turda yazıyor hali. Eyde senden interview alıyor hali. Engeme ötkeri hali. Şul katı inisiyatiflik şeydi o. Hem ondan sonra onun bir zor maktanlarlı ornu demeteminde. O edebiyatını, sanatını, begerek müzik sanatını, tiyatr sanatını, propaganda boyunca bu hatta en köp işlegen jurnalistlerin birisi. Hem şul hatlı müzikanın nişkeliklerini, o hatlı üzünçeliklerini, şul hatlı yaxşı bile ben aptır ederim. Bizim bir müzik bilgiçleri var, onlar da bulaydı, biz almayız. Piysalar turunda, spektakller turunda, dramaturgi eserler turunda alışlaydı. Şul hatlı bilip yazaydı. Çünkü o indi okugan bile o bizning mana bunda Qozon teatrlarına, Kamal teatrı, Tinçorin teatrı, Eysel Kaşal teatrlarına yürüp güne öğrenmegen o bütün dünya koleminde bileydi. Tiyatr sanatını bileydi, müzik sanatını bileydi.
Кайсы яктан килеп карасаң да, әйткәнчә, ул искиткеч талантлы, әзерлекле журналист иде. Бүген көндә безнең әдәбият, сәнгать әһелләренә нәрсә җитми? Ул сорауны мин бер тапкыр биргән идем Фуат Мансуровка. Фуат Мансуровта әңгәмә алган вакытта, ул консерваториядә булды. Җихаровның Акраяли янында утырып әңгәмә үткәргән идек безнең белән. Мин аңа безнең әдәбият, сәнгать әһелләренә Татарстандагы бигрәк тә татарның театр, әдәбият, сәнгать әһелләренә нәрсә җитми дигәч, ул интеллект җитми, зыялылык җитми, белем җитми дигән иде. Алар бик аз укыйлар, бик аз беләләр. Менә мин әйтә идем, менә мин көн сайын кайтып ниндидер бер китапны укымасам, бөтенләйме, яисә өлешчән укымасам, мин җокка китә алмыйм. Минем ул теге рухи таләп, ихтияҗ дип әйтә иде. Шуннан да безнең журналистларыбызга бик күбесенә әдәбият, сәнгать әһелләренә нәкъ менә Фуат Мансуров әйткән нәрсә җитми. Менә Рәшит Әхмәтовтә менә зыялылык, белем, рухи байлык бик зур күләмдә иде. Менә син сорау бирә башладың Төркиягә бару турында. Бу Төркиягә баргач та ул һәр нәрсәне чагыштырып карый иде ул. Мәсәлән, без аны җөрибез урамнарда инде. Разил, менә булар да булай бит. Нишләп без булай эшли алмыйбыз менә? Менә булар да булай бит, архитектураларында башлыйлар бит теге. Менә булар да йортлары, менә бүгенге заманча архитектура. Ләкин тапканнар бизәк. Бездә дә эшләп була бит менә. Ондан соң башка аш суларга килгәндә, аш утырабыз бер заманны, ресторан ашап утырабыз. Меню алдыкта, менюдә язылган инде, төрекчә язылган, инглизчә язылган, башка телләрдә, итальян телендә булганда, итальян кухнасында итальянча язылган була. Без бит хәтта татарча менюдә яза белмибез үзебездә. Моңа бит инде Мәскәүдә зыян итми каршы тормый бит. Без үзебез булдыра алган нәрсәләрне бик күбесен эшләмибез дип бик тә ачынып сөйли торган иде. Ул һәр вакыт бер нәрсәгә дә битараф түгел иде, һәр вакыт уйлап йөри иде. Аның башы һәр вакыт эшләп йөри иде. Теге мәңгелек двигатель шикелле. Аны әле без бик күп сагынырбыз. Рәшитне ул сагындыра торган кеше иде. Аннары бик риясыз кеше иде. Ул бер кем турында да, менә мин кереп, яисә минем аралашканда бер кашында бер кем турында да гайбәт тә әйтми, начар сүз дә әйтми, әбитеге. Ягер дә аның ул кеше шомый икән, аны бары матур гына әйтеп әйтә. Рәнҗетми торган әйтеп әйтә. Әгәр дә кешегә үзеңнең фикереңне белдерәсең, кай вакытта аның белән килешмәгән. Әгәр дә топас әйтеп әйтәсең икән, ул аны шунда кирегә бәреп җибәрә. Киресенчә аның зыяны гына булырга мөмкин. Ул сине дошман күреп, башка төрле фикердә калырга мөмкин. Ул тәнкыйть фикерендә матур итеп әйтә белә иде. Бу инде тәрбиялелек, тәрбиядән килә. Әле мин бу нине уйлап торган теге театр концертлар хакындагы язмаларыннан дип әйтәм инде, ул менә дигән сәхнә дигән журналда чыгарылган булыр иде. Булыр иде. Аннары мин бер уйлап куям. Аның иң зур иҗади уңышларыннан берсе аның Звезда Поволжья газетасының баш мәкаләләре. Аны газетаны ачып бетергән. Андагы фантастика, андагы хыял, андагы фикер, андагы аналитика. Мин шаккатайдым. Бидән каян бу хәтле моның башына сыя икән бу хәтле фикерләр. Мин хәтта аны әйтәйдем, җыри шаяртып инде, мәйтәм син русча әйтәм инде. Мәйтәм син политический сказочник. Мәйтәм сәяси әкиятче. Көлә шулай дигәч. Әкият бөтен нәрсәдә әкияттән башланган ди. Ана бит иша торган көләмнәр булган ди. Аннары самолетлар бар килгән. Менә мин дә шул иша торган көләмнәр турында сөйлимдер бәлки. Киләчәктә булачак менә күрсен. Менә мин әйткән нәрсәләрне күбесе тормышка ашачак дип әйтә иде. Шуннан аның алдан күрүчәнлеге бар иде. Ondan sonra indim hele şundan da minele tege şu fikrimde devam etip eteyim hele kolumdan kilse, kişimden kilse hani şu boş makalelerin bir ayrım bir kitap çıkarırdım. Onlar bile sanat turunda, müzik sanat turunda, tiyatro sanat turunda ayrım kitap edip çıkarır gerek. Ve ona bir yegane kitabı, bir bay kişi tabıp, ziyalı bay kişi tabıp, şunda bir takdim yazara gerek hani. Şimdi mine gazeteni Reşit Obay mərhum bulğandan sonra qarab oqub bağasızmı, tanışıb bağasızmı? Gazetenin bugünkü günü turunda nə söyləyirsiniz, nə söyləyəsiniz? Мен Рәшит достыбыз вакыйгага көчкәч, газет бөтенләй юкка чыкмасын дип бик курыккан идем. Аллага шөкер, аның улы Руслан
газетін devam ете. Onlar Raşit'in ne bu tağın bir oңышлыягы деп айтайım, bir игілікli işi. Ол өзі орыс мұхитында өсіп, татарша сөйлешу мүмкінлігінен мәхрум болған заманында. Ол соңғы уақытта аңлайды енді, сөйлешмесе де аңлайды татарша. Әмма лекен менің ұлы біра мен бүгін генә дә рәхәтләнеп татарша сөйлештім. Олар енді ол шын татар етіп тәрбиелеген. Өзі де шын татар ол, рухы белән. Яңгышмасам икенче гимназияда оқыды. Шәһәбетдин Мәҗани исемендәге. Икенче татар гимназиясында улан укырга бирә. Югыйсә үзе әйткәнчә, урыс мәктәбендә укыган, урыс мөхитендә тәрбияләнгән кеше. Улы аның менә шын мәгънәсендә татар гимназиясында укып, шип-ши татар булып җитешкән. Бу шулай аның аша. Газетада Звезда Положения хәзер аны улар Руслан чыгара. Русланга билгеле бик җиңел булмас. Җиңел булмас. Бигрәк тә Рәшит Әхмәтов кебек аналитик кимәлдәге сүз башлары, баш мәкаләләр язу ул Тизгенә булмас. Аның өчен бик зур әзерлек кирәк. Бик зур башыңда бик зур байлык кирәк, күңелендә бик зур байлык кирәк. Әмма ләкин ул тырыша, авторларны югалтмаска тырыша. Шул Индус агайлар булсын, Ризал Юсуповлар булсын, башкалары булсын, әйтеге мен карап барам. Әле менә Илнай Гаифулли белән яшь политолог белән яхшы гына интервью булды. Бик яхшы Илнай Гаифуллиның әңгәмәләре миңа бик ошады, бик ошады. Әле киләчәктә минемчә Руслан тагында ныграк аякка басыр. Һәм Русланга үзенә генә өмет итеп утыра кирәк түгел, аны ялгыз калдырырга ярамый, безгә ярдәм итәргә тиеш. Менә авторлар ягына караганда, әгәр дә безнең зыялы, затлы шәхесләребез аны һәр вакытта якын күреп, газетны чыгаруда ярдәм итсә, минемчә газетның гомере әле озын булыр. Миңа калса, ул бит инде Звезда Положения даими милли темаларны күтәреп килде. Бер төрле татар конгрессында Руслан Әхмәтов белән хезмәттәшлек итә башласа дип әйтимме, әйбәт булыр. Менә элек бит андый нәрсә сизелмәде. Менә мин карап торам, татар штабының әйтегәле күптән түгел генә дәвамлы интервью булды Мәскәү татар автономиясе җитәкчесе белән. Бит татар конгрессы белән дә рәхәтләнеп хезмәттәшлек итә ала. Минемчә, ул яктан да, алар тарафыннан да адым булса, тәкъдим булса. Татар конгрессы бу матбугат өлкәсендә шактый актив эшли татар телендә. Алар газетада чыгаралар, сайтларында да, интернетта файдаланалар, һәм башкалар. Әмма ләкин татарның бит шактый ярсыннан күбрәгедер, бәлки бүгенге көндә татарча укымый, урысча укый. Шуңа күрә аларга менә Звезда Положения газетасын үзләренең трибунасына әйләндерү минемчә бик тә урынлы булыр иде. Русча булса да, гел аларның сүзен генә сөйләмәс инде. Газетаның үз максаты, үз юлы бар, әмма ләкин бик дөрес әйтәсез, бөтен татар конгрессы аны файдаланса үз эшендә, рус телендә. Үзләренең идеяларын үткәрсә, шушы газета аша, минемчә бик әйбәт булыр иде. Азил абый, тигән эштәлекле әңгәмәгез өчен рәхмәт. Алла бирсә, студиябездә тагын да күрешербез. Рәхмәт сезгә. Амин, шулай булсын.